Намус агрофермасы кырларында берничә төрле эш бергә башкарыла. Көзге бодай яфрактан тукландырыла, язгы бодай чәчелә. Иртә культуралардан арпа, борчак чәчү төгәлләнгән инде. Бу көннәрдә шикәр чөгендере утырту белән мәшгуль намуслылар. Быел ул 1873 гектарда үстереләчәк. Бүген барлык мәйданның 55%-ында инде эш башкарылган. Шикәр чөгендере кырларында бер агрегат җир эшкәртә, 2 комплекс техника орлыкларны җир куенына урнаштыра. Бүгінгі күнде район бойынша біздің енді план бойынша 59 мың гектар шашу жазғы эшләре планлаштырылған. Соның енді бүгінгі күнде 62%-та эш башкарылды. Бір төкілләре келгәндә енді біздің 72%-та бұл эшләр төгәлләнде. Көндік енді һәр көн басуларда 50-ге якын агрегат непосредственно шашу агрегатлары йөри. Басуларда төрле маркаларда 50-дән артык шәшү агрегатлары йөри. Булардан тыш культиваторлар, шәшкәннән соң җирне тыгызлаучы агрегатлар 100 дәнәдән артык. Атнауын көндә инде иртә культураларын төгәлләү планы куелган. Безнең инде бүгенге көндә арпа, борчак, сулы культуралар төгәлләнде. Хәзер язгы бодай, шикәр чөгендере. Тормышы авыл белән бәйле һәркем үсемлекләр чәчкәндә имин, уңдырышлы еллар килсен иде дип тели. Тукайыбыз әйткәнчә, яңгыр да вакытында явып, җил дә үз вакытында иссен иде. Найля Салахова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.